4-нче мәктәп Zep Life КВН командасы каршы алабыз, дуслар. Мәктәпләрдә татар телен кыскарткач, Zep Life командасы да үзгәрергә булды. Ай, ты Россия, ой, матушка Россия, Здравствуйте, гости дорогие! Перед вами команда КВН Zep Life. Дәк кызлар, мин аңламадым, бу нәрсә тагы не? О, Лейсан! Дәк җитте! Сез ни эшлисез? Сез шүләрләрмсең әзрәк? Нәрсә кидегез сез? Вообще-то без, Мы. точно, мы русские. Нинди русский? Менә нинди сез русский, Синең бер тапкыр дуңгыз ит ашаганың бармы соң? Юк, менә минем дустым дуңгызга ашаган ул шутланамы? Регина, әйтәм мин сиңа руслар без, вот те крест. Яра кызлар, мин беләм сезгә нәрсә булышачак. Абдулла Тукайның шигырьләр китабы. Салыгыз тиз генә әйберләрегезне. Zep Life КВН командасы киттек. Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип. Безнең беренче миниатюра, һәрбер әйбергә шатлана торган кыз. Көз җитте, кызлар, беренче сос. Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип тә әйтмәдең. Һәр кыз менә мондый хәлгә эләккәне бардыр. Лейсан, телефонда акча бетте, перезвони-ка срочно. Кызым, точно тауыкка әйләнеп беттең бит инде. Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип тә әйтмәдең. Чакырмадың шишмәдә, ысытмадың кичәдә, әллә инде йөрисең. Выпускниклар очрашуында булган хәл. Менә мин бантта эшлим, Ә минем ирем бизнесмен. Лейсан кая. Сен? Нәрсә карыйсыз? Мин хәзер гардеробны ябам. Әйберләрегезне алыгыз, Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип тә әйтмәдең. Чакырмадың шишмәдә, ысытмадың кичәдә, әллә. Һәрбер гаиләдә менә мондый сәмилия бардыр. Әтей. Әшигәнме? Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип тә әйтмәдең. Чакырмадың шишмәдә, ысытмадың кичәдә, әллә инде йөрисең, юкка бушка типмәгән. Барысы да белмидер, ләкин Татарстанда татар теленең сәгатьләрен кыскарттылар. Күз алдыгызга китерегез, киләчәктә ни булыр иде? Здравствуйте. Исәнмесез? Вы что, из этих? Да, мин татар. Абдулла Тукай, Муса Җәлил. Это же запрещено. Ладно, поняла. Пәрәмәш, ишпишмак. Это же незаконно. Яра, беренче тапкыр бушка. Вкусно. Невкусно, тәмле. Стоять, полиция! Опа, сезнең эшпешмак калдымы әле? Инага чакырмадың, тундырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәпнәдең, сөям дип тә әйтмәдең. Чакырмадың шишмәдә, ысытмадың кичәдә, әллә инде йөрисең. Безнең команда татар телен сакларга ирешә, шуңа күрә без сезнең өчен яңаша татар алфавитын уйлап чыгардык. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез? Бүген дәрестә без яңаша татар алфавитын караячакбыз. Беренче хәреф Әйфун? Юк, инде син аның бәясен күрдеңме соң? Әстәгъфирулла. Дөрес. Икенче хәреф Ж. Бәлки бу жүләрдер. Бу жизни. Өченче хәреф К. Монысын беләм, бу көтү. Дөрес. Б. Бизнес. М. Малый бизнес. П. Пенсия.
Башка. Bu синтол? Юк, бу син дурак. В ведущий. Я яхшы ведущий. Kızlar bilesizmi nerse? Мен ертеге bir yigit bilen şıraşam. Свидание меней. Юк, стрелка. Biz büdzepten. Зяп Лайф КВН командасы. Рахмет, I достар. only called you when it's hard.